Әссәләмү алейкум, хөрмәтле тамашачыларыбыз! Менә хаҗ айлары да үтеп китте. Безнең хаҗиларыбыз исән-сау гына кайтып җиттеләр. Бүген бездә кунакта безнең хаҗи Рәшит абый. Әссәләмү алейкум. Ва алейкум сәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәшит абый, менә бу сезнең хаҗ кылуыгыз беренче мәртәбә булдымы? Әйе, минем бу хаҗ кылуым беренче тапкыр. Әлхәмдүлилләһ, һәм соңгысы булмасын. Менә шул турыда инде мин сезгә үземнең тәэсирләрне әйтеп үтәсем килә. Безнең быел бүтән елларга караганда аермалыклар бар. Чөнки без Казанга җыелдык һәм Казандук ихрамга кереп, Казаннан туры Җиддәгә очтык. Туры рейс белән Җиддәгә очып, бер када пересадка ясамыйча. Һәм инде шуның эчендә без ихрамга кердек. Казанда аэропортта икенче этажда мәчет бар, бүлмә бар, намаз укый торган бүлмә, анда тәһарәт алырга була. Менә шунда кердек, тәһарәт алдык, ихрам киемнәрен багладык, намаз укыдык ике рәкәгать һәм иншалла Самолетка утырдык, и 6 сәгать эчендә без Җиддегә килеп төштек, Җиддегә. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, самолетта 220 кеше, без бөтенебез Татарстаннан, Татарстанның төрле шәһәрләреннән, Казаннан, Чаллыдан, Нижкамскидан. Инде Җиддедә аэропортта регистрация үттек, әзрәк тоткарланырга туры килде, чөнки хаҗга кешеләр күп килә, самолетлар 5 минут саен бер самолет төшеп тора хаҗилар белән. Бу Җиддә әһелләре, Саудиянең кешеләре, әлхәмдүлилләһ, алар бу эштә бик тырышлар, бик ниләр. Шул хәтле кешеләрне шулай каршылап, аларны автобуслар белән озатып, Мәккәгә гостиницаларга урнаштырып җитешеп баралар. Алар менә анда әзрәк бар тоткарлыклар, ну ул тоткарлыклар андый авыр түгел. Авыр түгел инде, үтәрлек. Менә шуның белән безнең менә хаҗыбыз башланды. Гостиницага килеп, бүлмәләргә урнаштык. Бүлмәләр дүртәр, бишәр кешелек бүлмәләр. Чиста, матур, әйбәт җиһазландырылган. Һәр бүлмәдә холодильник, тәһарәт бүлмәсе, гесел ала торган бүлмәдә гесел, тәһарәт урыны, аннары соң кер юу машиналарына хәтле бар, әлхәмдүлилләһ. Ул яктан әйбәт. Гостиницаның кулында интернет, Wi-Fi, кем менә яшьләрнең менә бу яңа телефоннары бар, ниләр теге интернетка чыга. Интернетка чыга торган телефоннар, алар менә шундук уже Россия белән тоташтылар, иләренә хәбәр иттеләр, безгә барып төшүгә Симка бирделәр, монда андагы не симкасын, Саудиянекен. Безгә үзебезнең җитәкчеләр белән аралашыр өчен. Җитәкчеләрнең номерлары бар иде, шул анда адашып, югалып йөрмәс өчен. Анда бөтенесе инде әйбәт оештырылган. Сумкаларда безнең фото төшергән ниләр ябыштырылган. Безгә бейджиклар бирделәр. Ул бейджикларда безнең бөтен ниләр кертелгән, бөтен информация безнең турында. Һәм инде кулга бирделәр ни, бу минада вакытта безгә адашмас өчен, мине ул шәһәр, ул палатка шәһәре, ул 5 миллионлык шәһәр, ул анда адашмас өчен безгә кулга бирделәр. 6 зона, 42 сектор дип язылган ниләр, безнең бөтен анда тоже мәгълүмат кертелгән гарәпчә. Адаша калсаң, анда ниләр? Волонтерлар, волонтерлар, менә исемә төште. Анда волонтерлар, менә шуларга мөрәҗәгать итәсең, и сиңа алар аңлаталар. Әлхәмдүлилләһ, менә бу татар телен белү бик әһәмиятле, мин аны аңладым. Гарәп телен белмәсәң дә, инглиз телен белмәсәң дә, татар телен беләсең икән, син татарча аңлата башласаң, кем дә булса сиңа ярдәмгә килә. Чөнки җир шарында 14 ил кешесе менә терек, телендә сөйләшүчеләр, алар татар телен аңлыйлар. Менә без шундый нидә булдык Минада, нидән нидән Әл-Харамнан Минага кайтканда, әзрәк юлны дөрес кермичә без адашкан идек, ләкин менә шул волонтерлар безгә сразу ярдәмгә килделәр һәм инде без гә күрсәттеләр, ничек безгә үзебезнең секторга үтәргә, үзебезнең зонага. И җиңеллек белән үттек инде, әлхәмдүлилләһ. Менә күпләр әйтә инде, хаҗ гамәле үтәү авыр булды дип. Бу чыннан да шулаймы? Нинди авырлыклар кичердегез? Хаҗ гамәле Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәндә әйтә, Килегез минем йортны таваф кылырга, яшь кеше вакытыгызда ди. Кечле яшь вакытыгызда ди, шуның эчендә яшьрәк вакытта исәнлегегез һәм малыгыз булганда хаҗ кылуыгыз күбебез өчен хәерле, ләкин инде менә авырлыклар нәрсә белән нитәлгән? Исәнлекнең булуы, Аллаһ Тәгаләдән сорап, җияү йөрергә күп кирәк. Күп гамәлләрне кылыр өчен җияү йөрергә кирәк. Шуның өчен безнең климат түгел, климат эссе, көндез 35-40 градус, төнлә Мәккәдә 30 градустан да түбән төшмәде температура. Шуның өчен җияү йөрергә күп кирәк, суны күп эчсәң тиз тирлисең. Шуның өчен яшьрәкләр, әле менә, әлхәмдүлилләһ, минем яшьтәгеләр дә андый зур авырлыклар кичерми бу мәсьәләдә. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Чөнки һәр адымга әҗер савап үзенә аерым языла. Минага барганда без автобус белән алып баралар. Минадан Мөздәлифәгә автобус белән күчерделәр. Мөздәлифәдән Гарәфәгә әй, Минадан Гарәфәгә автобус белән күчтек. Гарәфәдән Мөздәлифәгә килгән автобус белән Мөздәлифәдән кирдән Минага 10 Зөлхиҗә көнне автобус белән күчтек. Уже унысы көнне Минага күчкәч, җәмәгатькә таш атырга җияү барасың, аннан таш атып кайтасың, ихрамнан чыгасың һәм инде кем менә таза көчле, унысы көнне алар бөтенесе китәләр җияүләп Әл-Харамга хаҗ савабын үтәргә. Менә, әлхәмдүлилләһ, безнең менә безнең унида менә 50-60 яшьлекләр дә яшьләрдән калышмадылар. Алар Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, бергәләп без бардык. Хаҗ тавафын үтеп, шул ук көнне үтеп кайттык. Аннары соң 12-се 13 көнне без Минада булдык. Анда ул бит инде хаҗның гамәле дәвам итә. 12 Зөлхиҗә, 13 Зөлхиҗәдә иләдән соң, илә намазыннан соң җәмәгатькә барып, өч баганага да җидешәр таш атыла. Шул җидешәр таш атканнан соң 12 Зөлхиҗәдә кич белән безне автобусларга утыртып, кирдән гостиницага алып кайттылар. Нигә? Мәккәгә. Һәм инде Мәккәдә без 13 Зөлхиҗәдән нигә хәтле милади буенча 16 октябрьгә хәтле без тордык нидә? Мәккәдә Әл-Харамга йөрдек, намазларга, тавафка. Аннары безгә әйттеләр, менә шул намазга тавафка йөрү, мәчеттә утырып намаз вакытларын көтү тоже исәнлекле кеше кирәк, исәнлекле булу кирәк, чөнки бөтен җирдә кондиционерлар эшләп тора. Тирләгән килеш салкын зәмзәм эчү дә не дә безгә тәкъдим итмәделәр. Анда зәмзәмнең салкыны да бар, уртача температурадагысы да бар. Таваф кылайык, Аллаһның рәхмәте белән намазлар укыйдырыйк, гыйбадәттә булырга тырыштык. Менә минем белән баручылар, минем белән торучылар бөтенесе тырыштылар инде күбрәк гыйбадәт кылырга, чөнки үзегез беләсез, Әл-Харамда укыган бер намаз ул 100 мең намаз. Әл-Харамда мәчеттә тәваф кылу, Әл-Харам мәчетендә Кәгъбәтулланы тәваф кылу бер әйләнгәндә Аллаһ Субхана Тәгалә 70 мең гөнаһыгызны кичерермен ди. Ләкин инде анда дөньяга да кереп китәргә ярамый, дөнья сүзе дә сөйләргә ярамый, Алла сакласын алардан да, гайбәттән дә, чөнки әҗер савап ничек гөнаһысы да шул дәрәҗәдә булачак. Аның гөнаһысы да шул дәрәҗәдә, моны беркайчан да онытырга ярамый. Шуның өчен инде дөньяга кереп китәргә ярамый, гел гыйбадәттә булырга кирәк. Безнең арада менә шундый укыган кешеләр бар, алар әйтәләр, инде соңгы чиктә Әл-Харамның, Кәлбатулланың үзенә карап утыру, Кәлбатуллага карап утыру бер нәрсә эшләмичә, гыйбадәт санала. Анда бөтен нәрсә гыйбадәткә бәйләнгән, кешеләр беләләр. Күп кеше беренче тапкыр һәм соңгы тапкыр килә, чөнки фарыз ул бер тапкыр хаҗ фарыз. Шуның өчен, әлхәмдүлилләһ, менә үзебезнең нидә әйбәт булды. Аннары оештыру да көчле. Мин сүз әйтә алмыйм Домертага. Врачлар, квалификационный врачлар белән, үз эшләрен белә торган врачлар безнең белән даими иделәр. Шәфкать туташы да бар, алар олы кешеләрне Әйләнеп чыгалар, хәлләрен сорашып, температураларын үлчәп, менә шулай. Моннан дарулар алып барган, аның кирәге булмады. Дарулар бөтен нәрсә анда җитәрлек дәрәҗәдә. Ашату да әйбәт, ашату әйбәт булгач, иммунитет та саклана кешенең. И чирләүчеләр алай күп булмады. Ну, күп чир инде ни инде? Салкын тиюдән. Нидән? Бу кондиционердан инде безнең климат башка бит инде иншалла. Менә шул минем әйтәсе сүзләр инде. Әмма хаҗ гамәле кылулар сезнең тормышка нинди тәэсир ясады? Менә хаҗда баручылар белән мин элек очрашаем, алардан сорашаем, ничек анда нәрсә, алар миңа әйтәләр иде, Рәшит, без сиңа аны аңлатып бетерә алмыйбыз, аны үзеңә барып күрү кирәк дип, менә хаҗда мин дә, мин дә хәзер менә шул сүзне әйтәсем килә. Кешеләр килеп, матурлыкка сокланып йөрергә тиеш түгел, анда кеше барырга тиеш гыйбадәт өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, җыелыгыз ди, минем йортыма, минем йортымны таваф кылыгыз ди, һәм бер-берегез белән ди танышыгыз ди. Бөтен җир шарына килә мөселманнар һәм инде бөтенесе бөтенесе гыйбадәттә. Беркем матурлык эзләп йөрми, беркем бер нәрсә эзләп йөрми. Әлбәттә, инде безне экскурсиягә алып чыктылар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм булган истәлекле урыннарны безгә күрсәттеләр. Рәхмәт тавында да булдык без, Гарәфәдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм басып торган тауда. Нур тавында да булдык, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә беренче кергән аятлар иңгән тауда. Бу Мәккәдә вакытта. Аннан соң тауның исемен оныттым. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән Әбу Бәкр радиаллаһу анһу мөшрикләрдән качып калган тау кушлыгын да без карап үттек. Бер көндә чыгып нидә безне алып чыктылар шәһәрне нине күрсәтергә шундый истәлекле урыннарны. Андый урыннар да бар, ул безне аны белү безгә ни? Ну, әлхәмдүлилләһ, безнең өчен әйбәт инде аны белү. Пәйгамбәребез торган урыннарны, пәйгамбәребез йөргән урыннарны белү. Ә болай калган нәрсәне мин тәфсирли алмыйм инде, менә җәмәгать, андагы кешеләр, андагы кешеләр Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен дип яшиләр. Дөнья диеп түгел, менә кызганычка каршы безнең халык дөньяга күбрәк бирелгән. Ә андагы халык Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип яши. Анда кешеләрнең үзләренең тотышы да башкача. Һәм әлхәмдүлилләһ инде хаҗиларны хөрмәт итәләр. Хаҗиларны хөрмәт итәләр. Алар шулай ниткәннәр, ул Курайш халкы ниләр пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәселеннән килгән кешеләр, Курайшлар, алар хаҗиларны кабул итәләр, хаҗиларны озаталар. Анда әлхәмдүлилләһ бөтенесе менә шул менә шул тәфсирләрне әйтәсем килә. И тырыштык инде без бөтенебез менә үзем үзем һәм минем кардәшләрем инде күбрәк гыйбадәт кылырга. Нидә Мәдинәдә вакытта иншалла. Менә әле хаҗда булмаган кардәшләребезгә нинди сүзләр, киңәшләр бирер идегез? Хаҗда булмаган кардәшләремә шундый киңәш бирер идем. Менә әгәр иншалла Татарстаннан барырга җыеналар икән, иң хәерлесе шул Димырды хаҗ белән бару. И кирәкми, үзең белән дарулар төяп бару да кирәкми, чөнки алып барган даруларны кире генә күтәреп кайтасың. Инде дару алган очракта да аллергия каршы дару алсаң, и менә шул ни, температурадан дигән нидән, и йөткерүдән берәр ни алсаң, шул җитеп тә тора инде. Менә бу ни, ансы да әле теге алсаң, алмасаң гына инде. Тагын Алдан ук әзерләнеп барырга кирәк. Хаҗның тәртибен белергә кирәк. Кайчан нинди гамәлне үтәргә кирәк һәм инде тырышырга кирәк гыйбадәтләрне җиренә җиткереп үтәргә. Җиренә җиткереп үтәргә, анда төрле халәтләр була, анда Төрле литературалар тәкъдим итәләр, төрле рус телендәге басмада. Аларга кызыгырга да ярамый, аларны кулга да алырга ярамый, ул безгә кирәк түгел. Безнең монда китаплар җитәрлек, үзебезнең нитәргә. И Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып, Барырга, и бөтенегезгә дә Раббым, бөтен кардәшләремә дә аны Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Чөнки хаҗ ул фарыз. Ә инде кем ниятли хаҗга, Аллаһ Тәгалә аның анарга юлын ача. Үзем дә менә ниятемдә булдым, Аллаһ рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә миңа ярдәмен бирде. Мин кирәкле акчаны тупладым и Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип хаҗ кылдым. Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Иң мөһиме Аллаһ Тәгалә кабул итәрлек хаҗ кылырга тырышырга кирәк. Аллаһ Тәгалә кабул итәрлек. Дөнья сүзе гайбәт, Алла сакласын, я булмаса кеше рәнҗетәсең икән анда барып, бу инде бу синең хаҗыңа шик кертәчәк. Шуның өчен болардан бик сабырлык телим мин менә. Моннан барачак, киләчәктә барачак хаҗиларыбызга сабырлык телим. Чөнки анда иң киркәм нәрсә, иң кирәкле әйбер бөтенебезгә дә ул сабырлык. Анда кеше арасында анда төртешү дә була, анда төрле халәтләр дә була, анда эссе кеше тирли, үз алдына менә киренке ни барлыкка килә. Шуның өчен шуларны җиңәр өчен гел үзеңә Аллаһ Тәгаләдән сабырлык сорарга кирәк. Сабырлык белән бөтенесен үткәрсәң, иншалла Аллаһ Тәгалә хаҗыңны кабул итсә, инде бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм килә хадис, Аллаһ Тәгалә хозурында кабул булган хаҗның җәзасы җәннәт диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Бер сахихта килә, бу сахих. Менә шул шул дәрәҗәгә итәргә бөтенебезгә дә Алла насыйп итсен. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Аллаһ кылган хаҗларыгызны кабул итсен. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.